Күңелдәге барлык җылы, матур сүзләр бүген әни сине зурлап яңгырасын. Телекләрнең иң изгесен, кадерлесен, килә әни, барысына яудырасын. Дорогие мамы, поздравляем вас с Днем Матери. Без сна ночей прошло немало, забот, тревог не перечесть. Земной поклон вам, дорогие мамы, за то, что вы на свете есть. Тә кояш ничек балкып көлеп торса, син дә әни безнең өчен кояш кебек. Нурлы йөзе, җылы сүзе, күз карашы, һәммәбезне яктырта бит тормыш бүген. Мамочка, любимая родная, что тебе твой праздник пожелать? Неустанно небо умоляю, никогда тебя не потерять. Я целую твои ласковые руки, торопясь все важное сказать, чтоб не знать ни слез, ни муки, ни болеть, ни плакать, ни страдать. Сәламәт бул, мәңге шулай балкып яшә. Сабыр, тыйнак, уңган булган әниебез. Сине, әни, үрнәк итеп, өлге итеп, тормышларны гөлгә күмеп, яшибез без бу дөньяда. Сәламәтлек, озын телим. Гөл киләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең гөл күтәренке булсын. Синеп һәм сөендереп, мәң-мәң яшә. Люблю тебя, мама, за что я не знаю. Наверное, за то, что дышу и мечтаю, и радуюсь солнцу и светлому дню. За это тебя я, родная, люблю. За небо, за ветер, за воздух вокруг. Люблю тебя, мама, ты лучший мой друг. Әнием, тормыштаган ярдәм итәсең, зирәк килешләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Шаш өстәләр маңга сырларын, күбәсә дә еллар үтүгә, безнең өчен мәңге яшьсең әни, картыгыны белмәң гомергә. Мамочка, мамуля, лучше всех на свете ты, восхищаюсь и люблю твои нежные черты. Мама милая, спасибо за подарок в жизнь мою. Рәхмәт әни, безгә гомер бирде. Төн йокламый, карап үстерде. Йөрәк җылы кушып, барыбызга яшәр өчен ныклык көч бирде. Һәрвакытта безнең илнең яме, авыр чакта безгә син кирәк. Озак яшә, һәрчак сәламәт бул, син бит әнибезгә бик кирәк. Мамочка моя родная, я люблю тебя безмерно, и тебе желаю счастья и здоровья непремерно. А еще тебе желаю много добрых, теплых дней, чтобы ты как можно дольше радовала нас, детей. Чын йөрәктән әйтәм теләкләрне. Кабул итеп ал шәнием. Исән имин яшә, бәхетле бул, терәк булсын сиңа тием. Татлык куанышлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызның җылытышы ушак, нур сибеше, кыяр син безгә. Много хочется сказать, в двух словах не описать. Спасибо, мамочка моя, за то, что любишь ты меня, за все бессонные эти ночи. Хочу сказать спасибо очень. Яшәре, әниебезгә кадәр шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Сиңа рәхмәт сүзем, әниебез, белдерәбез бәйрәм көнендә. Үстердек син безне кеше итеп, ул рәхмәт барысы өчендә. Пусть звенят повсюду песни про любимых наших мам. Мы за все родные говорим спасибо вам. Я поцелую руки мамы, родней рук не знаю я. Они мечты мои и шрамы, и детский смех в себе хранят. И верю в то, что самый-самый, я самый лучший у тебя. Хранит меня молитва мамы, всю жизнь она хранит меня. Мама моя родная, лишь ты умеешь так любить. Мама, я понимаю, что ты не можешь вечно жить. Мама, прошу Бога послать тебе так много дней, чтобы в ответ любовью тебя согреть своей.